Авыл укытучысы конкурсының төп җиңүчесе Асия Закирова Яшелүзән районы Татар Тарная авылы мәктәбендә химия биология укыта. Конкурста 4нче тапкыр катнашуы, гомере буе үз хезмәтенә тугры ул. Авыл укытучысының дәрәҗәсен күтәрүче конкурс бу. Шуның өчен әйтәсем килә, Мәгариф журналы редакциясе коллективы бик зур эш башкара. Авыл укытучыларының саф ана телендә дәрес биреп, шундый зур уңышларга ирешерлек дәрәҗәгә җиткерү, бигрәк тә координаторларның булышуы минемчә бу бик зур хезмәт. Бәйгедә җиңүчеләр 10. Алар бүген Мәгариф һәм фән министры белән очрашты. Авыл укытучысының йөзе, авыл укытучысының тоткан урыны һәм аның тәрбияви географиясы, тәрбияви аурасы дип әйтгәндә ул зуррак. Ни өчен дигәндә, авылда шул җирлектә яшәгән кеше өчен сез һәр вакытта учтагы торган кешеләр шикелле. Абруйлы белем бирүче авылларның өмете алар. Тик бүген Мәгариф тармагындагыларны мәктәпләрдә укучыларның кимүе, укытучыларның олы яшьтә булуы борчый. Равил Кәримов Балык бистәсенең Яңа Арыш авылы урта мәктәбендә математика укыта. 57 укучы калды ди. Иң яшь укытучыга 36 тулган. Укытучылар составы картая, өлкәнәя дип әйтәсем килә. Бигрәк тә безнең менә бүгенге көндә инде химия, биология укытучысы, рус телчесе пенсия яшендә башлангыч сыйныф укытучылары. Шуңа күрә аларга ихтыяҗ көннән-көн артагына бара дип әйтәсем килә. Авылларга укытучылар кирәк. Республикада максатчан укыту программасы буенча мөгаллимнәр әзерлиләр. Яшь белгечләргә 3 ел дәвамында өстәмә түләү каралган. Яңа укытучы гранты булдырылган. Яшьләрнең күбрәк кайтуы кирәк, әмма ләкин укытучы җитми дип, мәктәпләрдә фәннәр укытылмыйча калмый. Алар хәзерге вакытта өлкәнрәк булган укытучылар тарафыннан, аннан соң сәгатьләрне күбрәк итеп биреп, аннан соң инде яңадан төрле чаралар аша без дәресләрне үткәрергә, укытучыларның нагрузкасын арту хисабына бу эшне ябырга тырышабыз. Авыл укытучысы федераль гранты буенча чит төбәкләрдән 13 мөгаллим күченеп кайткан. Алар 1 миллион сум акчага ия була. Хәзер 5 ел дәвамында безнең мәктәпләрдә эшләргә тиешләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.